Роза Мулланурова. Яшел яулак. Толган елга сыман моңарчы ипле тыныч кына аккан тормышның кинәт көе китүен нәрсәгә юрарга да белмәде Сәрвәр. Башка чыгу уен яшьләр ният иткән икән. Үгетләп тә, ялынып ялварып та туктата алмассың. Бу кадәресен аңлый ул. Яшьләр кызуында сугарга ярата. Аның сүзенә карап тормаслар. Югыйсә, әллә ни борчылырлык сәбәп тә юк шикелле. Бош ярылып күз чыкмаган. Арадан кара мәче үтүен үтте. Тик шунысы, әбисенең җылы кочагында үскән, моңа кадәр яныннан да китмәгән кәтәнә малай Азатның кинәт кенә аңа ян белән борылуы аптырашка салды аны. Сәрвәрнең эчтәге яшерен нечкә бер кылы изелгәндәй булды. Кичәдән бирле башы чыңлап, күз аллары әлҗе-мелҗе килеп, кәефсезләнеп тора. Серең сыярдай кыз балаң якында булсын икән ул. Еракта шул кызы. Чит илдә. Төркиядә. Фәхри Ямалга эшен бушатыр иде дә, күршесенең ни әйтәсе алдан ук билгеле. Син майпәрвәс юкка кыбырсып йөрисең дип, тыңлап бетермәс борын акыл сата башлаячак. Үз сүзе генә сүз аның. Мулла кушкан исемем майпәрвәс түгел, Махисәрвәр иде дигәнен дә ишетми. Мин күргәнне син күрәсеңме, майпәрвәс? Белмим, шыдар идеңме? Юк бер хәтер калулар, әйткәләшү, үпкәләшүләр кемдә булмай. Түзәргә кирәк, дип тезәчәк кенә. Тәүбә, әстәгъфирулла. Сүзе хак, аның хәленә калырга язмасын. Фәхри Ямалның эләгере баш ташлап ире эчте. Йына кайтып җитәлми, карда йоклап, катып үлде. Бердән бер улымыннан гыйбрәт алырмы дип торсалар, атасыннан да уздырып эчә. Шишәдәшләр җыеп, әнисе кибеттә эшләп тырышып җыган мал-мөлкәтне сатып туздырып бетерде. Әмма акылга килергә уйламады да. Соңгы елларны Фәхрия карчыкның гомере урамда уза дисәң дә була. Саф һава сәламәтлеккә файдалы, дип киткән кайтканны күзәтеп, язда көздә, карда яңгырда ишек төбендәге эскәмиядә утырган кенә. Кайгы кайгага охшамый, урыны бердә бушамый дигәннәре дә хак шул. Бәлки Махисәрвәргә дә бар да җайланыр, узар, үз изенә төшәр дип кул селтисе дә тынычланасы иде дә бит. Булмый. Үзе дә бигрәк нәзберек берәзгә инде. Бимазалану җае табыла. Кем әйтмешли, яшисен яшәгән, ашыйсын ашаган карчыкка ни җитми. Юктан бар булган шул тиерчекне төн йокысын качырып, магнитофон тасмасыдай кат-кат әйләндермәсә, юктан гынамы икән? Килен киртәк белән тыныч тату яшисең килсә, күзең сукыр, колагың чукрак булсын. Телең авыз эчендә генә торсын дияр иде әбисе. Барына шөкер итеп, тыныч кына үз бүлмәсендә утырса да ярар иде. Тик менә жан дигәнең түзәмени соң? Килене белән улының соңгы вакытларда изми куймый, ипотека, кредит, ипотека дип сүз куертуларын ишетмәмешкә салышып, ничек кылак яныннан уздырсын? Ат дагалаганда бака бутын кыстыра дияр иде үзе. Сүз бүтән кеше турында барса. Түзмәде. Бетле тон кияргә бу кадәр дә атлыгып торасыз икән, дип сукранган кебегрәк яшьләрнең әңгәмәсенә кушыласы итте. Сүзнең мәгънәсен әллә аңлап бетермәде. Бәлки күз алдына мәктәп дәреслекләрендә генә калган шул хәшәрәт килеп баскандыр. Бет? Кемдә бетле тон? Дип килене шикранып, шәшен башын капшарга тотынды. Улы көлде. Борчылма, безнең әни шулай төрттіріп шитләтеп сөйләргә ярата инде, янәсе. Бу фатирларын
әти-әнисе кооператив дигәннәренә кереп, әҗәткә акча җыя-җыя кешкә тезеп кергәннәрен күптән оныткан инде ул. Әтиләре эшләгән заводта фатир чиратлары мәңге җитәчәк түгел. Үлгәнче кеше почмагында шиләнерләр төсле иде. Кооперативка ләгүне зур бәхет санаганнары истә әле. Ә бурычлы булу, бетле тун кигәндә җан тынычлыгын ала. Гел борчып тора икән ул. Алганда бирүче булганга сөенеп кешенекен алсаң да, биргәндә үзеңнекен чыгарып салырга кирәк бит. Ипотека үзе колакка ят, яңа сүз булса да, мәгънәсе иске, бик аңлаешлы. Бурычка керү, әҗәтле булу дигәнне аңлата ич.